Дизайнер Артемий Лебедев YouTube каналында Татарстан müстәкыйльлек уйнарга тели дигән фикер белән уртаклашты. Илдә шактый танылган кешене андый сүзләр әйтергә, нәрсә әйтергән, мөрәҗәгатен кемгә җиткерергә тели икән. Без бүген дә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда Таяны.с тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Артемий Лебедев сүзләре резонанс уятты, чын мәгънәсендә бигрәк тә Татарстан халкы өчен көтелмәгәнрәк булгандыр, бәлки күпмедер кешеләр өчен, ләкин күп санлы язылучыларга булган кешеләр өчен мондый сүзләр әйтү дөрес микән, юк микән? Руслан, ничек уйлыйсың? Уйлайсың, Артемий Лебедев шундай әйберләр белән инде ул мәгълүм кеше, шуңа күрә аның сүзләрне әйтүе минем өчен бер дә резонанс булып ишетелмәде. Шул вакытта формасы һәм инде темасы минемчә чыннан да ничектер бик не булды. Кискен генә булды, әлбәттә. Ул рус әйтмәшле начал за здравие, закончил за упокой. Юллардан башланды һәм инде без сепаратистлар дип шуның белән бетерде. Бу минемчә заказ. Аның чөнки Артемий Лебедев акча яратучы кеше, анысы безнең белән ансын. Шуңа күрә аның бу сүзләрне әйтүе юкагына. Һәм видеоязмада карап алыйк әле, тамашачыларга да аңлатыр өчен, бәлки кемдер күрми калгандыр, һәм аннары инде Артемий Лебедевның да кем булуы хакында сөйләшербез. Что наша замечательная республика Татарстан подает все больше признаков о том, что она хочет поиграть в самостоятельность. И это может закончиться печально, если вовремя не обратить на это внимание. Мне кажется, что ребята слишком сильно топят в национальную идентичность, слишком сильно топят в национальную конституцию, в язык и вообще во всякую обособленность. И закончится это такими темпами чем-то довольно грустным. Müstəqillik белән уйный ул Татарстанны, Илнар, килешәсеңме син монда? Менә әгәр дә Артемий Лебедевны без инде гомумән алганда сәясәтче дә түгел, ниндидер җәмәгатьчелеклесе дә түгел икән алсак, ни өчен ул мондый сүзләр әйтергә җөрьәт һәм батырчылык иткән икән? Әллә син дә Руслан кебек аның менә бу мәсьәләдә заказ булганына ышанасыңмы? Заказ әлбәттә булган. Мин бу заказ булмаган дигән миндә сорау юк. Ләкин икенчедән мин тагын икенче моментта тукталырым. Ул күбесенчә бит ул заказдан башка менә шул Артемий Лебедев артында торган кешеләр дип әйтәйек инде, бит шул креативный класс дип без аны атыйлар. Алар да безгә, то есть Россиядәге яшәгән халыкларның хукукларына каршылыклы торган кешеләр. Мен әйтәсем килә, һәм икенчедән ул нәрсәне күрсәтә, безгә Мәскәү кирмәнендәге булган кланнар гына түгел, менә безнең шул Россиянең алдагы вакытта киләчәк Россияны оештырган көчләр дә, сәяси көчләр дә дип әйтәйек, шулай ук федерализмга, шулай ук Россиядәге яшәгән халыкларның хукукларына каршы, аны кабул итмәгән, аны Россия халыкларының хукукларын хөрмәт итмәгән сәяси көчләр дип мин аларны избатлар идем. Чөнки безнең менә еш вакытта менә бу вакыйга тагын миңа нинди фикер тудырды, ул нәрсәне күрсәтә. Без татарлар күбрәк инде менә татарлыкны саклыйбыз дип, күпчелегебез теге мәдәни, мәгариф эшенә батып шумабыз бит. Татар телен саклыйбыз дип, ләкин татарның киләчәген оештырган вакытта, татарны саклаган вакытта без менә әлбәттә мәгариф һәм мәдәнияттән башка менә без шундый аерым класслар белән дип әйтәйек, социаль группалар белән, сәяси көчләр белән дәшләргә тиешбез. То есть без алар арасында, менә шул креатив класс арасында, бит менә либераллар арасында да безнең татарның тавышы бик ишетелми. Без үзебезнең федерализм турында да бик сөйләмибез. Без аңлатмыйбыз ул халык арасында федерализм не ул Россиянең алдагы вакыттагы көчле булуына нинди яхшы яклары бар. Без аңлатмыйбыз миллилекне саклау, милләтчелек ул чын барлыкта ул сепаратизм, фашизм, анда бүтән начар хәрәкәт белән бәйле түгел, ул демократия белән, кешеләрнең хукуклары белән бәйле идея икәнен без аларга бик ишеттермибез хәзер. Моны кайдан ишеттерергә, кайсы мөнбәрдән әйтергә кирәк моны? Моны күбрәк җәмәгатьчелек әйтергә тиеш. Икенчедән мин нәрсәне әйтер идем, менә татарлар арасында бит сәяси активистлар бик күп. Либерал партиялар янында анда татар фамилиялы кешеләр күп. Ләкин без алар арасында эшләмәйбез. Без бит аларга сез татарлар, әйдәгез сез менә анда демократик хукукларны яклаган вакытта сез Россиядәге яшәгән халыкларның хукуклары турында да тавыш чыгарыгыз дип, без алар белән анда эш алып бармыйбыз хәзерге көндә. Без миллилек ул безнең
мәгариф һәм мәдәният белән генә бәйле. Менә шуның аркасында инде менә Артемий Лебедев кебек кешеләр, алар әллә нигә бер тавыш чыгаралар бит, менә федерализм буенча, милли республикалар буенча тавышларны, һәм ул тавыш шундый резонанс булып чыга, чөнки ул нык аерыла. Нигә менә? Чөнки менә хәтта милли республикаларны бит инде теге консерватив, дип әйтәйек, шовинистик позициядагы булган кешеләр генә сүгәләр иде бит. Инде Артемий Лебедев кебек кешеләр сүккәч, ул инде янәсе күрсәтә, менә креатив класс, либераллар да, интернетта актив эшләгән кешеләр дә милли республикаларга каршы Команда шулай төрле фикерләр дә яңгырый. Әгәр дә без аның инде эшчәнлегенә килсәк, күпләр белеп тә бетермидер. Ул инде дизайнер булган тыш, бик әле популяр хәзер булган юнәлеш блогерлык эшчәнлегендә алып бара. Һәм әле күпләр әйтә, нәкъ менә Казан белән мөнәсәбәте аркасында менә бозылу. Чөнки ул бит белгәнебезчә логотип та ясады, К хәрефен, һәм тәнкыйтьләүчеләр бик күп булды менә бу юнәлештә. Шуның аркасында да ачуы чыккан, бәлки нидер шәхси менә бу ачу аркасында да әйтелгән сүзләр дип. Рәмис, килешәсең микән моның белән? Нәрсә булырга мөмкин? Андай әйбер булу белән мин килешәм, чөнки инде аның хезмәте кабул ителмәде, ул үзен бит инде һәр вакыт шундый теге бик креатив дизайнер итеп тәкъдим итә, башкаларның дизайннарын гел тәнкыйтьли. Һәм бу очракта аның бу дизайны ул кабул ителмәде җәмәгатьчелек тарафыннан, күп кенә тәнкыйть сүзләре әйтелде, ямьсез дип, һәм аның шундый ниндидер теге үпкәсе кешенең калуы мөмкин. Мин бу бер яктан караганда менә бу фикерләргә мин шулай дип карыйм, бу беренчесе дә түгел Артемий, ул соңгысы да түгел, мондый сүзләр әйтелде инде, һәм күпмедер дәрәҗәдә хәтта моңа бәлки куанырга да кирәктер, бәлки без теге тик ятмыйбыз, әгәр ул безне күрә икән, без нәрсәдер эшлибез дип. Әгәр ул мәсәлән башка теге милли тел турында кайгыртмасак, без ул әйтмәс иде. Димәк, без кайгыртабыз, нәрсәдер эшлибез, теге үлеп бетеп бармыйбыз икән дигән әйбер. Бу заказ дигәндә минем берничә теге үземнең фикерем бар. Ул заказ булуы да бар, менә шушы ул үпкә нәтиҗәсе булуы да бар. Һәм шуны да истән төшерергә ярамый, ул империалистик теге рух ул бар инде. Нигә әйтсәк тә ул бар, андый фикерле, ул аның чын күңеленнән әйтелгән фикердә булуы. Менә халыкта танылган, шул ук вакытта күп кенә язылышлары булган, Инстаграмда булсам, ул YouTube каналларындамы, сәясәтче булмаса, менә шул ук җырчыларның булсам, ул популяр кешеләрнең, гомумән, Руслан, ничек уйлыйсың, аларның сүзләре, әйткән фикерләре сәяси көчкә иямы бүген? Ия, чөнки без шундый вакытта, шундый чорда яшибез, качан шундый иҗтимагый фикер ияләре, ломлар дип әйтәләр инде русча. Алар чын зур йогынты ясыйлар җәмәгатьчелеккә, киң җәмәгатьчелеккә, кызганычка каршы безнең күпчелек халык шуларга ияреп, шуларның фикерләренә, сүзләренә ияреп, хәл итә, мода ясый, тренд диләр инде хәзер заманча. Шуңа күрә бу кешеләргә махсус акча түләнә, алар менә шундый бер җүнсез кәфер фикер яңгыраталар да, шуның белән тегеләре дә монсы да канәгать. Тик шунда әйтергә кирәк, Илнар менә әйтеп китте, чын рәвештә Татарстан бу катламнар белән начар эшли, без инде пиар фәләннәр белән күп шөгыльләнәбез, күп акчалар түгәбез, тик безнең ниндидер аңлаешлы рәвештә түгел, стратегияле түгел, менә стратегия кабул ителде, анда да шул әйберләргә кызганычка каршы урын табылмады. Табыз бар, менә Кадыров кемсен татып ала, я бөтен аның бар, икесе дә уңышлы күрә. Шуңа күрә, менә Рәмис әфәнде дә әйтеп китте, безнең хисап кешеләргә көннәшә күрәсең, менә ул бит әйтеп китте, юллар төзелә, кайберләр инфраструктура, социаль инфраструктура булдырыла. Я кемнеңдер өчен кушта. Шуңа күрә безгә сәяси класс белән эшләү аерым юнәлеш кирәк, һәм менә чыннан да креатив класс белән эшләү шулай кирәк. Миңа калса, Артемий Лебедев ул сәяси либерал түгел, ул консюмерист. Аның әнисе билгеле, Арбатова, ул шулай либерал. Шуңа күрә монда ул ниндер сәяси көчләр белән бәйле түгел, чөнки сәяси
либераллар. Ләкин кемдер барыбер максат куя бит инде, ниндер кемгәдер барып ирешсен. Менә кемгә адресланган Илнар бу әлеге аның сүзләре? Һәм кемнәргә бик файдалы дип әйтик, кемнәргә зыян китерергә мөмкин әлеге сүзләр? Артемий Лебедевны без монда читкә алып куйык, мәсәлән, әгәр дә чын мәгънәсендә аның фикере, үз фикере дә булмаса. Ну, мин инде аны теге күбрәк Рәсәй дәүләт эшендәге эшләгән структураларга билгеләнгән дип әйтәм. Нигә? Чөнки монда бит инде конкрет адресат юк мондай сүзләрнең. Монага хәтле мин тагын бераз беренче сүземдә әйтеп киттем. Татарстанга каршы сөйләгән кешеләр, алар күпчерәк шул консерватив, православ, фикер йөртүчеләр, шовинистик фикердә, шул Жириновскийлар, Царьград телеканаллары калганнар, шундый кешеләр күбрәк Татарстанга каршы сөйлиләр. А именно Артемий Лебедев, ул именно креатив класстан чыккан кеше, аны еще интернетның, Рәсәй интернетының төзүчеләренең берсе дип тә атыйлар. Шуңа күрә ул инде күбрәк теге киң җәмәгатьчелеккә, милли республикаларга каршылыклы сүзләр, халыкларның хукукларына каршылыклы тискәре сүзләрне пропагандалаштыру эше белән шөгыльләнәләр дип мин әйтәсем килә. Шуңа күрә монда конкрет адресат юк. Безгә аңларга кирәк, без хәзерге көндә мәгълүмати дөньяда яшибез. Шуңа күрә һәр әйтелгән сүз, ул кат-кат кабатланган сүз, ул уже берничә вакыттан соң бит, узганнан соң ул уже конкрет эшкә иярә. Менә без шулай ук менә элеккеге 90-нчы елларда бит инде Жириновский сөйләгән сүзләрдән күпчелегез көләдер бит, ул теге исәр кеше дип без уйлыйдык, ләкин без хәзерге көндә карыйбыз, 2010-нчы еллардан соң аның сүзләре тормышка ашырыла башлады. Ул Россия ишендәге сәясәткә дә әлбәттә менә безнең телләргә каршы да, республикаларның хукукларына каршы да. Шуңа күрә дә мин менә мондый сүзләргә бит Артемий Лебедевның әйткән сүзләренә мин аны теге үпкәләгән, өчен генә әйткән сүз дип исбатламасын. Минемчә ул именно конкрет, целенаправленно. Димәк әле еллар узу белән дә аның ниндидер чагылышы табылырга мөмкиндер. Ә менә Татарстан мөфтие Лебедевка ничек җавап кайтарган, бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңгасыр телеканалында таяны нуктасы тапшыру. Без бүген соңгы вакытта интернетта шау-шу тудырган Артемий Лебедев фикере турында сөйләшәбез. Монда күп санлы мәсьәләләр яңгырады, күп санлы фикерләр яңгырады, ләкин һәр кеше бит инде шәхси кабул итү дигән төшенчә дә бар. Мәсәлән, шул ук яшьләрнең фикерен дә без әле тыңлап үтербез. Рәмис әфәнде, менә сездән инде хис-тойгылар туды, аны караганнан соң. Мин монда әйтүемчә инде теге bir яктан ул ниндидер теге хөрмәткә лаек билгеле менә мәсәлән безнең блогерлар белән чагыштырганда. Чөнки менә безнең бит блогерлар алар күбрәк теге күңел ача торган өлкәдә эшли, ә менә ниндидер үз фикерен әйтми. Һәм менә безгә шушындый Артемий шикелле кешеләр җитми. Бер уйлаганда менә шул яктан караганда хәтта аңа теге кызыгып карарга була. Ул сәяси фикерен әйтә. Менә билгеле бер кешеләрнең фикерләрен ул җиткерде. Һәм аның артында күпме кеше тора. Шушы кешеләргә ул үзенең менә бу максатчан рәвештә үзенең фикерләрен кертеп бара. Аның аудиториясы да бар бит әле, артында торучылары гына түгел, халык бар, аның ялгышмасам 2 миллионнан артык язылучылары шул ук YouTube каналында гына. Әле монда масса күләм мәгълүмат чараларында алсак, әлеге димәк тарала дигән сүз мәгълүмат. Һәм шул ук мәсьәлә буенча Рәмис, бер әйбер бар. Менә аның укучылары дигәндә, әгәр сез аның укучыларын карасак, аның бик специфик аудитория, ансында исәпкә алырга кирәк билгеле. Ул бит менә шулай ук теге укучыларын анализласаң, ул бит инде менә каядыр аның бөтен әйбере менә шушы күбрәк эпатаж чыгару, аңа күбрәк менә җавап бирсеннәр, ниндидер конфликт чыгару аның максаты. Һәм аның ул сүгенеп яза, мәсәлән, аның укучылары да сүгенеп язалар. Ул үзенең теге атеист булуын даими күрсәтеп тора, сүгенеп язарга яратуын күрсәтә. Теге чәчен яшелгә буе, ул бит инде күпмедер вакытында теге конкурсларда оештырдан да кызларны чишендереп. Анда күбрәк эпатаж һәм үзенә игътибар җәлеп итүдә урын алгандыр. Ә яшьләр нәрсә уйлый икән бу хакта? Әйдәгез бергәләп видеозма карап алабыз. Мы, молодежь татар регионов Российской Федерации, посмотрев видео Артемия Лебедева, полностью с ним не согласны. Мы считаем, что Татарстан – прекрасный пример развития молодежной, экономической и также социальной политики, где прекрасно существуют десятки разных народов. Ты, Артемий? А прям Артемий? На самом деле... Не Артем, не Тёма, Артемий. Кстати говоря. Тёма, ты не прав!
Яшьләр дә социаль челтәрләрдә, бигрәк тә татар яшьләре үз позицияләрен белдерә башлады, төрле видеолар пайда була башлады. Димәк, үз нәтиҗәсенә Рәмис әфәнде әйткәнчә күпмедер дәрәҗәдә ирешә башлаган. Ләкин бит монда без, менә мәсәлән, шул Татарстанда яшәүчеләр бөтенләй башкача кабул итә аның сүзләрен. Монда бит инде әгәр дә без тарихка күз салабыз икән, безнең мирасыбызга, бай тарихыбызга, монда бит әле ул тарихи моментларга да тукталып үтә. Мәсәлән, шул ук әгәр дә инде Василий Блаженный соборын искә ала ул. Казанны алу көне хөрмәтенә үтсәгәннәр, әгәр без Казанны югалтсак, аны сүтергә теләмәс идек дип. Менә мондый, Руслан, ничек уйлыйсың, шундый зур һәм резонанс сүзләр әйтү шулай ук нинди максатлар күз алдында тотып эшләнде икән? Минемчә, без гел ишләп торакланырга тиешбез. Менә бер малайчыга да нәрсәдер әйтә дә, без һаман акланырга тиешбез. Менә без шундый түгелбез, без шундый яхшы, без законопослушныйлар диләр, дибез инде. Алай булырга тиеш түгел. Ул махсус менә Казан ханлыгын искә алып, Василий Блаженный храмын искә алып, махсус безнең иң авырткан җиребезгә кадый. Шуңа күрә, әлбәттә, менә Рәмис әйтеп китте, ул эпатаж ярата, күбрәк скандал, шау-шу күтәрү аның өчен бик тә кирәк. Ул теге Стивен Кингның «Лангольеры» дигән романы да бар иде. Менә алар да менә бу скандал белән туклана, бу скандал белән яши. Аның очракта ул бу скандал аша кесәсен тулыландыра. Шуңа күрә, миңа калса, бу минем шәхси фикерем, андый кешеләргә игътибар итәсе юк. Без инде үзебезнең гамәлләребез белән, без инде тарихтагы изебез белән барысына да избатладык. Аны Русия Федерациясының җитәкчелеге дә гел ассызыклап әйтә, президентыбызны да мактыйлар, республикабызны да мактыйлар, милләтебез дә, җөмһүриятебездән бик тә риза. Шуңа күрә, бу минем шәхсән фикерем, андый абзыйларга һич тә игътибар итәсе юк. Синең сүзләрне Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да хуплады. Ул әйтә, Татарстанда татар мәдәниятен һәм туган телне сакламасак, без аны кайда сакларга тиешсең ди ул. Хәтта күп милләтле Татарстан белән танышыр өчен ул Лебедевны кунакка да чакыра. Димәк, монда җитәкчелек тә инде башка кешеләр дә ниндидер, мәсәлән, конфликтка керү урынына инде шундый кунакчыл һәм безнең милләтне чын мәгънәсендә толерант халык буларак күрсәтергә телиләр. Башкалар бәлки менә шул ук Лебедевка иярүчеләр башка төрлерәк уйлыйлардыр. Менә бу тарихка тукталганбыз икән, әйдәгез блогерларны тыңлап үтик инде. Меня больше всего задело про собор. С чего он решил, что если, когда там вдруг Татарстан, Казань отсоединится от России, это, конечно, нонсенс, да, такой-то быть не может, да, но он это транслирует и говорит, что потом надо будет собор сносить. Когда такое делать? Зачем? Кто так делал вообще? Во-первых, кто ассоциирует этот собор с татарами из Казани? Илнар, бәйләргә буламы монда чыннан да собор дип әйттеләр, һәм әлбәттә инде тарихи вакыйгаларны бигрәк тә әлеге яссылыкта без карасак. Гомумән, тарихка монда ниндидер йогынты ясарга кирәкме менә бу сүзләрдә? Әлбәттә, мин инде уйламыйм монда тарихка йогынты ясау, чөнки ул әлбәттә менә Руслан әйткәнчә, ул без ничектер үзебезне аклау белән була. Мин инде килешә алмыйм Руслан белән игътибар итмәү дип. Игътибар итәргә кирәк, ләкин конкрет менә бу Артемий Лебедевның сүзләре белән бәйләп түгел, конкрет шундый позиция белән. Чөнки Артемий Лебедев әйткән сүзләрне аны монага хәтле дә кайбер шулай ук фикер йөртүче кешеләр, блогерлар дип әйтәйек, журналистлар кабатлаган һәм алдагы вакыттагы да андый кабатлаучылар булыр. Безгә ул вакытта менә ул андый идеяларга каршылыклы үз фикеребезне йөртергә кирәк. Ансы беренчесе. Икенчесе, безгә менә именно тоже каршылыклы идея буларак, менә шул ук 1552 елны бит инде безнең хәтер көне бар. Шуның белән кызганыч вакыйгалардан шикләнмичә, курыкмыйча, аның турындагы мәгълүматны таратырга кирәк. Ничек? Менә күпчелек халыкларда һәр халыкның үзенең шундый кызганыч вакыйгалары бар тарих эчендә бит. Алар шул вакыйга эчендә үз милләтләрен җыештыралар. Һәм шул вакытта үз милләтләрен ничектер теге киләчәк турында уйларга тырыштыралар. Менә безгә дә шулай мондый кызганыч вакыйгалардан шикләнмәскә кирәк. Гел теге толерантность, гел теге йомшак тоту гына безгә кирәкми хәзерге вакытта. Шуңа күрә дә мин теге әйтеп китер идем. Бу собор мәсьәләсеннән дә безгә шикләнмәскә кирәк.
турыдан-туры әйтергә кирәк. Әйе, тарихта менә шундый кузганыч начар вакытлар булды, менә шундый ширкәүләр төзелде. Ләкин без хәзерге вакыттагы Россиядә яшәйбез. Һәм үзебезнең хукукларыбызны да яклайбыз, үзебезнең телебезне дә яклайбыз. Кемгә ошыймы, ошамаймы, ләкин бу Россиянең киләчәге өчен эшләгән эшләр дип шулай дип аңлатырга тиешбез позицияне. Мәскәүдә яшәүче кеше гомумән Татарстан турында үз фикерен белдерергә хокуклы микән, Рамис әфәнде? Һәм монда әгәр дә без инде бер яктан әйтәбез, сүз иреге булырга тиеш, кем нәрсә тели шуны әйтә дип. Ләкин икенче яктан аның сүзләре бит шул ук, мәсәлән, Илнар һәм Руслан әйтүенчә, ахырдан үзенең нәтиҗәсен дә ясарга мөмкин. Әле без аны бәлки хәзер түгел, киләчәктә дә нидер резонанс рәвешендә күрә алырбыз. Менә ничегрәк уйлыйсыз икән? Резонанс булырга мөмкин, әлбәттә. Уларны шундый максаттан әйткән, мин үзем язган идем, монда фикерне белдерергә ярамый дип. Ни өчен мин шулай дип әйттем? Менә бу блогер кызлар да шулай дип, менә аны Руслан да әйтте. Ул аклануга китерә. Менә дөрес итеп теге аңа җавап аның үзе шикелле булырга тиеш. Бирсәк җавапны. Янын авызы тубаланырлык булсын. Яки инде анда теге юк, без бит инде әйбәт, юк, әйбәт дигән шикелле теге безгә әйтмәгез, Артемий, сен хаклы түгел дигән теге бер мискенләнү, аның өчен ул менә плюслар гына. Булар дөрес түгел икән дигән, кайчаннан килеп әле ул гел теге ширкәүләр турында критика язган, мәсәлән, әйткән Артемий, кайчаннан әле ширкәү җимерелә дип кайгырта башлады. Мәсәлән, минем шундый соравым да бар. Ул бит инде моны менә барсы да шушы теге ни чыгарыр өчен, мин җиңдем дип ахырдан үзенең фикерен әйтер өчен, шушы максаттан эшләнгән. Шуңа күрә менә мин шулай дип әйттем дә, минем фикеремчә, менә кемнәр аңа ниндидер заказ биргән, менә шул кешеләр әйтсеннәр аңа сүзен. Кемнәрдер бит аның белән эшлибез дә. Ләкин җаваплылык дигән сүз дә бар бит әле. Монда Руслан, ничек уйлыйсың, ничек җавап тотырга тиеш ул? Ул бит инде әйтте дә, бетте һәм мин шуның белән акча эшләдем дип кенә мәсәлән калырга тиеш түгелдер. Менә монда бәлки күпмедер дәрәҗәдә без әйтәбез хәзер артык сүз язган өчен социаль челтәрләрдә дә утыртып куярга мөмкиннәр дип. Менә мондый сүзләр әйткән өчен аерым җаваплылык булырга тиешме синеңчә? Білесіз, ол теге совет замандағы кинода кемен утыртсын, ол бит хайкел. Мұны да утыртып болмай, чөнки ол хайкел. Но тарихи казанышлары өчен түгел, әлбәттә, чөнки менә Рамис әйтеп китте, ол атеист кеше, чыннан да ни өчен соң ул ширкәүләр турында хәзер кайгырта, ул бит РПЦ-га гел каршы чыга. Минемчә, җавап формасы менә шундый ук троллинг рәвешендә булырга тиеш. Безнең менә яшь блогерлар бар, алар шул троллинг рәвешендә монарга җавап бирсеннәр. Инде мин үзем мәсәлән теге прокуратураларга, тикшерү комитетларына язарга дип тарафдар кеше түгел. Ну бу чиракта минемчә, менә шундый троллинг рәвешендә җавап бирү иң кулай әйбер. Илнар, әгәр дә без киләчәкне уйласак, менә бу үзенең нәтиҗәләрен, аяныч нәтиҗәләргә китермәсен өчен шулай ук нәрсә эшләнергә тиеш? Монда ничек, ни рәвешле моны туктатырга һәм алга таба менә бу теманы дәвам иттермәскә? Без инде алда вакытта аны туктата алмыйбыз, дәвам иттерә алмыйбыз, ләкин без үзебезнең җавабыбызны әйтергә тиешбез. Хәзерге көндә безнең җавап әйтелми. Менә мин бу тапшыруда әйтеп киттем инде, без нинди позиция торырга тиешбез һәм алдагы вакытта үзебезнең шул блогерлар арасында, яшь блогерлар арасында да анда ниндидер ирония яктанмы яки сәяси яктанмы без мондый фикерләргә каршылыклыбызны күрсәтергә тиешбез һәм ансы беренче момент, икенче момент еще раз без толерантность дигән аркасында үзебезне гел аклап торырга тиеш түгел. Без әйбәт, без яхшы, безнең каршылыклы теге начар фикерләр башыбызда юк, без шундый матурлар дип юк. Без үзебезнең эчебездә хукукларыбызны яклар өчен үзебезне хөрмәт итәргә тиешбез. Шуңа күрә дә алар да безгә шундый көч позициясеннән сөйли икән. Без дә шулай ук ирония ягыннан һәм шулай көч позициясеннән сөйләргә тиешбез. Теге һәр сорауга үзенчә шундый ук җавап алырга тиеш. Рамис, милләтләр турында менә шундый фикерләрне җиткерүдә сезнеңчә нәрсә таны ноктасы булырга тиеш? Минемчә мондай теге фикерләргә җавап бер генә булырга тиеш. Беренчедән без аны кабул итәргә тиеш. Мондай сүз әйтелә икән, димәк, барыбер без нәрсәдер эшлибез. Инде әйткәнемчә, без милләт турында кайгыртабыз. Без әле үлмәгәнбез. Икенчесе моңа бу кешегә җавап бер генә булырга тиеш. Ул ничек итеп әйткән, нәкъ шундый ук җавап булырга тиеш. Кешесенә карата үгезенә күрә камчысы. Иң мөһиме битараф калмаска, безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз.
Фикер әйткәнче, мең кат уйланырга кирәк, миллионлаган аудиториягә сүз әйткәнче, каш ясыйм дип күз чыгару булмасын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.